бик тә үзенчәлекле тавыш иясе безнең җырчы егетебез Алмаз Нургалиев, каршы алыгыз. Әйткән идең әгәр сөя калсаң, миннән башка берәр бүтәнне сөй бары тик миннән яхшыракны сөймә, ләкин миннән түбәнне сөй бары тик миннән яхшыракны сөймә, ләкин миннән түбәнне. Очрадым мин олы бер чәчәккә, көтмәгәндә, уйламаганда, нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә әйтерсең лә сине